Yılın vaqtında indi menә bu zdanияның менә бу җитен бирделәр безгә бу ташлангыч bir zor gana komnata 150 kvadrat metr. Ulyan şəhərinin İdil Aryağı rayonunda 8 yıllık bu binanı яңартып мәхәллә açalar. Көн сайын намазлар укыла, төрле мәҗлесләр уза. Татар теле укыта башлыйлар. Быел кыш 20ләп бала йөргән. Оныкларыбызны шушында килеп укытырга, татарча өйрәтергә тырышабыз инде. Үзебез генә булдырып битереп булмый. Бөтен әсбапларын Казаннан китеп кайтарталар безгә. Bunlar okuyorlar ki grafika, Arap grafikasını öğrenirler. Tatar tilini de öğrenirler. Beş vakit namaz, nikahlar ütkərəbiz, bağlara isim kuşabız, bütün nindi İslam dilinin neleri var, bütün nəsəsini işləyibіз. Bu Tatar halkının jilatırgan oruna. Birnişe yıllık burası atıp alıp Yenəşədə şuшы muzey yurtunu turğuzalar, üme jiyip kütərələr. Məşid binasında aşlar uza ihtiyac arta. Kengayirgə tilep bıyıl yanına tağın bir yurt salırga kirişələr. 3 ay işində əzirdə bula. İşlər xalıq akşasına başqarıla. Əmmə bir atnalik urtaq xizmət nəticəsi yanıb külgəylənə. Tatar cəməğətçiligə binana yanadan salıb шығarğa degen fikirgə kilə. Şunday haber bulsa da, kandiliş olsa da birisinde kullar içmedi. Tatar içmekerleri, Müslümanlar, даже Leningrad'dan zıvayettiler, Moskov'dan kildiler, hocam birinci zıvanıp şunu kaydı. Bu Tatar halkı şunlar birleşseydi. Bizim de kile, biz buluşabız постоянно. Мы просто хотим. Монда алалар гына түгел, яшьләр дә килсен иде дип телибез. Менә мин үз телемдә начар сөйләшәм. Минем балалар татарчаны аңлый, әмма бик начар сөйләшә. Ә минем балаларның балалары аңламас та, сөйләшмәс тә дип куркам. Шуның өчен мондый эшләрнең алып барылуы кирәк. Безнеке малтабарларда, ишк барларда кушылган инде бу эшкә тезгәндә дә, әле дә менә бу проблемалар булгач, бөтен кешеләр миңа да шалтырткан иде, менә Рафаэль Аминчиларга да эмет булышу бирергә. Самое главное, она делается для людей. Иң мөһиме бу кешеләр өчен эшләнә. Шушы территория күз алдында үзгәрде, хәйрия эше алып барыла. Безнең төбәкнең хакимияте бу башлангычларны хуплый. Бина, җир участоклары булып бирүдә булышабыз. Әлеге хәлдән соң да кайбер мәсьәләләр инде хәл ителде, читтә калмыйбыз. Автономия, мечеть, соответственно, и вот бу збак ул объединяет бөтен татарларны. 25 мең кеше монда торалар Ульянда. Бөтен дөнья татар конгрессының грант аша ярдәм алырга җыеналар. Күмәк тырышлык белән зур эшләр башкарып буласын яхшы беләләр биредә. İlk tekirse kül buladiler. Менә ул безнең бабаларның сүзләре менә шулай булыр да Алла теләсә. Утар мәйданында алмагышлар утыртканнар. Алар берничә елдан җимеш бирәчәк. Халык өчен эшләнгән әлеге башлангычларның да җимешләре булыр. Татарны берләштерү, яшь буынны дингә, телгә якынайту аша милләтебез читтә дә үз йөзен саклап кала алыр дип ышаналар. Ульяновскидан Гөлнар Сайфетдинова, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы.